22 октябрь көнне республиканың 2 районында, Мөслимдә һәм Шүпрәледә кыш гриппы авыруы ачыкланды. Аңа кадәр ул Буа районында табылган иде. Дусай авылында кышчы фермер Лиза Шакирҗанова хуҗалыгында 4500 каз кыш гриппыннан зыян күргән. 3 көн эчендә 800дән артык казның үлүе теркәлгән. Белгечләр казларга кыш гриппы табигый сулыктагы кыргый үрдәкләрдән юккан булуы ихтимал дип белдерә. Дусай авылындагы эпизоотик урында инфекцияны юк итү буенча комплекслы чаралар үткәрелде. Район ветеринарларына ярдәмгә күрше Азнакай, Актаныш, Сорман, Минзәлә районнарыннан да белгечләр китерелде. Алар белән урман хуҗалыгы, гадәттән тыш хәлләр, янгын куркынычсызлыгы хезмәте вәкилләре дә эшләде. 30-дан артык кеше бүгенге көндә шуларны яндыру белән шөгыльләнәләр. Кичә инде җибәрелде монда трактор, чокыр казырга китерелде покрышкалар, лесничестволар булышты. Пока беренче йөк белән, агач белән, инде безнең теге алдан бешкән буенча, где-то 1000 башына яндырыр өчен где-то 1 КАМАЗ утын кирәк диләр. Утырышта шәхси хуҗалыкларында кош асраучыларга һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләренә кайчандагыга караганда да уяу булу кирәклеге искәртелде. Кош кортларына иректә йөртүнең катгый тыелуы, аларны фәкать ябык режимда гына асрау кирәклеге ассызыкланды. Кош гриппыннан саклану максатында каз, үрдәк кебек кош кортларының сугым вакытын гадәттәгенән иртәрәк башларга тәкъдим ителде. Ең беренче теге Буада бар дигән ишеткәчтем мин кан бирдертергәнем, ветеринарный службаны чакырып, алар инде пробаларны алдылар. Безопасностьны обеспечить изоляция белән инде тышка чыгарып йөртмәскә, ихатадан тышка чыгармаска дип сөйләделәр менә бүгенге аңлату буенча. При контакте заболевшей птицы со здоровой происходит почти 100% заражение. Летальность после данной болезни почти 100% может возникать. Вот, первыми признаками болезни это может быть отказ животных от корма, начинает животное вести себя вяло, может быть расстройство желудочно-кишечного тракта у птицы. Билгеле булганча, Мөслим кышчы фермерлар күп булган районнарның берсе. Бүгенге көндә райондагы кышчылык белән шөгыльләнүче фермерларда 219 мең баш кышкорт бар. Шәхси секторда 27 мең кышкорт исәпләнә. Аларны кыш гриппыннан саклау өчен профилактик чараларны төгәл үтик. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.